Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алсу Нуриева, исәнмесез? Вот этот розыгрыш тоже приносит большую пользу. Вакцина ясаткан 60 яшьтән өлкәнрәк кешеләр арасында кыйммәтле бүләкләр уйнатыла. Беренче елларны инде, конечно, бөтен кешегә дә аңлатып бетереп булмады, авыррак булды. Миңлебайда үзара салым программасы яшәү шартларын яхшырта. Әлмәт туган якны өйрәнү музеенда аулак өй. Бүген Әлмәттә Татарстанның спорт министрының беренче урынбасары Хәлил Шәйхетдинов булып китте. Ул калабызда физик культура һәм спорт көллиятенең данлы юбилее уңаеннан килде. Һәм уку йортын капиталь төзекләндерүдән соң тантаналы рәвештә ачылуында катнашты. Бәйрәм чарасында шулай ук Татнефть компаниясе генераль директор урынбасары Рөстәм Мөхәммәдиев та катнашты. Уку йортының тарихы 1966 елдан башлана. Шул дәвердә ул илебезгә күп санлы спорт йолдызлары һәм яшь буынны сәламәт яшәү рәвешендә тугры иткән 6000-нән артык укытучы һәм тренерлар үстереп чыгара. Биредә 2019 елда капиталь төзекләндерү башлана. Ул республика җитәкчелеге һәм нәкъ менә Татнефть компаниясе ярдәме белән мөмкин була. Бу адым уку йортын ябылудан да саклап калды дип белдерә Әлмәт физик культура көллияте җитәкчелеге. Биредә хәзер сыйныфларда булачак спортчыларны тәрбияли торган спорт заллары да танымаслык булып үзгәргән. Алар халыкара стандартларга туры килә торган итеп ясалган. Сыйныфларыбыз укый, Татарстаннан гына түгел, күрше өлкәләрдән дә. Мин шанам киләчәктә бу безнең уку йорты заман таләпләренә җавап бирә торган хезмәткәрләр, специалистлары әзерләр дип, һәм инде монда безнең Әлмәт шәһәреннән һәм бүтән район шәһәрләребездән, тирә төбәкләрдән көчле спортчыларыбыз килеп, белем дә алып һәм спорт белән шөгыльләнеп, Олимпия уеннарында катнашырлар дигән өмет, хыял белән яшим. Монда барлык шартларда бар, күңел сине, менә яңа сугыш үлгән, яңа җирдә, яңа уңышларга билгеле инде ковид һәм бүтән илләр үзгәрешләр кертә. Нефтьнең бәяләре төшүенә карамастан, безнең Татнефть компаниясе социаль өлкәдә ярдәмне киметми, елдан-ел арттырып, спортта да bütün җирдә аларның үзләре һәм хезмәте зур. Бу инде бу киләчәккә, яшьләрне тәрбияләргә, безнең республикабызның үсешенә зур өлеш һәм ярдәм дип таныйм. Менә бер ел артык дөнья яңа коронавирус инфекциясе белән көрәшә. Башта аның хакында бер нәрсә белмәсәк, хәзер мәгълүмат бар. Табиблар аңа каршы көрәшергә, дәваларга өйрәнде. Халык арасында актив вакцинация кампаниясе алып барыла. COVID-19-га кагылышлы агымдагы вазгыять турында алдагы материалда. Россиядә эпидемия башланганнан бирле 249 215 кеше үлгән. Соңгы тәүлек эчендә үлем очраклары буенча яңа антирекорд куелган. 1211 кеше инфекция корбаны булган дип китерелә оператив штаб мәгълүматларында. Иң күп үлем очраклары Мәскәүдә, Санкт-Петербургта һәм Краснодар краенда теркәлгән. Алдагы антирекорд 4 ноябрьдә теркәлгән иде. Ул чакта коронавирустан үлүчеләр саны 1195 кеше булды. Татарстанда 9 кеше яңа коронавирус инфекциясе корбаны булды. Шулай итеп, республикада үлүчеләр саны 1078-гә җитте. Үлем сәбәпләре анатомик экспертиза нәтиҗәсендә билгеләнгән. Вирус идентификацияләнгән дип хәбәр итә Татарстан Республикасы сәламәтлек саклау министрлыгы матбугат хезмәте. Вафат булганнар арасында 4-се хатын-кызлар, 5-се ир-ат. Узган тәүлектә 39160 кеше COVID-19 вирусыннан авырый башлаган. Россиядә актив прививка ясау кампаниясе дәвам итә. Төбәкләр инфекция таралуын туктату өчен вакцинация темпларын арттырырга тырышалар. Шул ук вакытта калабызның җәмәгать һәм вахта транспортында битлек режимын саклау буенча рейдлар көчәйтелде. Роспотребнадзор таләбен үтәмәгән һәм шәхси саклану чараларын кулланмаган пассажирларны штрафка тартырга мөмкиннәр. 9 ноябрьгә кадәр вакцина ясатырга тиеш хезмәткәрләр 1-нче компонентны, 7 декабрьгә кадәр препаратны 2-нче дозасын ясатырга тиеш. Бүгенге көннән Татарстанда мәҗбүри вакцинация турында карарының үтәлешен тикшерү башланды. Вакцина ясатмаган хезмәткәрләр эштән читләштерелә. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. COVID-19-дан вакцинация темпын арттыру максатыннан илдә чикләүләрдән тыш кызыксындыру акцияләре дә эшли. Илебездә коронавируска каршы вакцинация узучылар арасында 100 000 сум акча уйнату бара. Әлмәт районында исә вакцина ясаткан 60 яшьтән өлкәнрәк кешеләр арасында кыйммәтле бүләкләр уйнатыла. Чираттагы шундый лотерея уены бүген үткәрелде. Теманы Лина Хәсәншин дәвам итә.
COVID-19'a каршы Әлмәт районында ай сайын 2000-нан артык пенсионер вакцинация уза. Алар арасында ай сайын велосипед, велотренажер сыман кыйммәтле призлар уйнатыла. Өлкәннәр тоҗлы вирустан вакцинация ясатуның әһәмияте турында аңлый һәм актив катнаша. 1 октябрьдән 31-на кадәр вакцинация узган лаеклы ялдагы Әлмәтлеләр реестрга кертелә. Һәрберсенең үз номеры була. Шул номерлар арасында лотерея уйнатыла да. Мы ходим в физкультурно-оздоровительный клуб. Без физкультура сәламәтләндерү клубына 10 ел йөрибез. Сәламәт булырга безгә вакциналаштыруда ярдәм итә. Без бит урамда булабыз, шөгыльләнәбез. Ягъни безнең куркынычсызлык өчен вакцинация кирәк. Безнең физкультура сәламәтләндерү клубына йөрүче һәр пенсионер диярлек вакцина ясатты. На улице занимаемся. То есть вакцинация для нашей безопасности это необходимо. Исегезгә төшерәбез. Беренче тапкыр 60 яшьтән өлкән булган пенсионерлар арасында спорт инвентарен уйнату август аенда паркта узган иде. Ул вакытта июльдә COVID-19-га каршы вакцинация узган 2219 кеше арасында скандинав йөрешле 5 пар таяк, тренажер, велосипед уйнатылды. Вот этот розыгрыш тоже приносит большую пользу. Ну, что хочется сказать? Менә бу лотереяда зур файда китерә. Өлкән кешеләр үз сәламәтлекләре үз кулларында икәнне аңласыннар иде дигән теләк. Һәм алар моны аңлый башладылар. Башта 1000, 2000 иде, октябрь аенда 3707 60 яшьтән узган кеше ясаткан. Бу бик шәп. Әйдәгез, алга таба да шулай дәвам итик. 507 привитых ветеранов за октябрь месяц. Это замечательно. Давайте так будем дальше держать. Бу юлы да лотерея уенына килүчеләр санаулы гына иде. Вакцинация узуга карамастан өлкән буын вәкилләре саклануга җитди карый һәм сәбәпсез өеннән чыгарга тырышмый. Лина Хәсәншин, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Татарстан Республикасы буенча Роспотребнадзор идарәсенең коррупцион һәм башка хокук бузуларны профилактикалау эшчәнлеге турында мәгълүматның ачыклыгын арттыру. Шулай ук идарәнең граждан хезмәткәрләре тарафыннан мөмкин булган коррупцион хокук бузулар фактлары буенча мәгълүмат алу максатларында коррупциягә каршы тору мәсьәләләре буенча кайнар линия эшли башлады. Кайнар линиягә сез үз экраннарыгызда булган номер буенча 11 һәм 12 ноябрьдә 10 сәгатьтән 16 сәгатькә кадәр мөрәҗәгать итә аласыз. Татарстан Росреестры кадастр палатасы белән берлектә гараж амнистиясе буенча чираттагы кайнар линия үткәрәчәк. Ул иртәгә 11 ноябрьдә сәгать 10-нан 11-гә кадәр булачак. Казанда гражданнардан шалтыратулар 8843 255 25 71 телефоны буенча кабул ителә. Әлмәтлеләр 43 02 22 телефоны буенча үз сорауларын бирә алалар. Республиканың башка шәһәр һәм районнарында кайнар линия телефоннары белән Росреестр идарәсенең рәсми сайтында танышырга мөмкин. Гражданнарга ярдәм йөзеннән Росреестр гараж амнистиясе буенча методик тәкъдимнәр эшләде. Алар гади, кулай һәм аңлаешлы формада гаражлар рәсмиләштерү процедурасы турында сөйли. Алар белән Росреестр сайтының эшчәнлек бүлегендә танышырга мөмкин. Исегезгә төшерәбез, 2021 елның 1 сентябреннән гараж амнистиясе турындагы закон үз көченә керде. Аның гамәлдә булуы гараж билгеләнешендәге объектлар бар тик 2004 елның 30 декабренә кадәр, ягъни шәһәр төзелеше кодексы гамәлгә кергәнче төзелгән фундамент һәм диварлары булган капиталь объектлар гына. Гараж амнистиясе 2026 елның 1 сентябренә кадәр дәвам итәчәк. Ә хәзер кыска вакытлы рекламага бүленәчәкбез. Аның артыннан ук безнең эфирда Безнең музей 1998 елны Ибрагимов Мөдәррис Ахмедзаки улы тарафыннан ачылган. Фатих Кәрими музее кунаклар көтә. Беренче елларны инде, конечно, бөтен кешегә дә аңлатып бетереп булмады, авыррак булды. Үзара салым программасы нәтиҗәсендә Миңлебай юллы булган. Әлмәт музее гасырлык гореф-гадәтләрен дәвам итә. Реклама тизләшәк, безнең белән калыгыз. Әлмәт төбәге бөтен илгә терәк була алырлык кара алтыны белән генә данлыклы түгел. Туган ягыбызның исемен иң башта Ризатдин Фәхретдине Фатих Кәримиләре дөньяга танытты. Әлеге мәшһүр шәхесләр безнең тормыш юлы һәм иҗаты җир шары буйлап таралган төрки халыклар арасында өйрәнелә. Алар белән якыннан танышу район халкына да мөмкин, әлбәттә. Икесенең дә туган авылларында мемориаль музейлары эшләп килә. Шуларның берсендә Фатих Кәрими исемендәге музейда безнең иҗат төркеме дә булып кайтты. Рәдифә Нугманова дәвам итә.
Фатих Гыйльман улы Кәрими татар язучысы, мәгърифәтче, журналист һәм җәмәгать эшлеклесе. Ул 1870 елда Самара губернасы Бөгелмә өязенә караган Миңлебайда туа. Әтисе Гыйльми Ахун Биредә мәдрәсәдә балалар укыта, Фатихта башлангыч белемне әтисендә ала. Соңрак Чистайда Камалия мәдрәсәсен тәмамлый, Уфадагы җыелышта имтихан тапшырганнан соң 4 ел Истанбул университетында укый. 1896-98 елларда Таврия губернасы Ялта өязе авылында мәдрәсәдә тәҗрибә туплый. 1899 елның февраль-май айларында тәхәллүсе дәртмән булган Закир Рәмиев белән Европа буйлап сәяхәт кыла. Шуннан соң Ауропага сәяхәт китабын яза. 1899 елның июлендә Фатих Кәрими гаиләсе белән Оренбургка күченеп килә. Каргалы бистәсендә яңа җәдитче укытучылар әзерләү буенча җәйге курсларда укыта. 1902 елдан Оренбургта Кәримов, Хөсәенов һәм компания типографиясын тота. 1906-17 елларда ул чордагы иң популяр мөселман газеталарының берсе булган Вакыт газетасы мөхәррире. 17-24 елларда Кәрими иҗтимагый һәм сәяси эшчәнлек белән шөгыльләнә, Оренбургның төрле уку йортларында укыта. 25 елдан Мәскәүдә яши, Көнчыгыш университетында төрек теле укыта. 100дән артык методик педагогик, публицистик һәм әдәби китаплар авторы булган якташыбызны 1937 елда кулга алалар һәм үлемгә хөкем итәләр. Карар 27 сентябрьдә тормышка ашырыла. Фатих Кәрими 1959 елда реабилитацияләнә. Сүз уңаеннан Миңлебай авылының бер урамы Фатих Кәрими исеме белән атала, җирле мәктәптә аның исемен йөртә. Безнең музей 1998 елны Ибрагимов Мөдәррис Ахмедзаки улы тарафыннан ачылган. Ачылган вакытта инде безнең музейда Фатих Кәриминең туганнарыннан алып килгән, бүләк иткән шәхси әйберләреннән башланган. Безнең музейда Фатих Кәриминең тормыш юлы, иҗаты турында, аның шәхси әйберләре, фотографиялары, гаиләнең әйберләрен күрергә мөмкин. Язучы, журналист һәм җәмәгать эшлеклесенең мемориаль музеена халык изне суытмый бирегә әлмәтләр дә республиканың илне һәм дөньяның башка төбәкләреннән дә кунаклар булгалап тора. Безгә Турциядән бер кеше килде, әйме. Ул менә сез күз алдына китерә аласыз бит, Турция каяда һәм безнең авыл кая дигәндә. Ул менә ул кеше килде, әйме. Ул шундый кызыгып, шундый күреп, шундый карап йөрде ул менә шушы безнең экспозицияларны, шушы фотографияларны. Ул менә русча җүнләп сөйләшә дә белми. Но ул каян хәтле изләп безне Казанда булган, ул Казаннан безгә хәтле изләп килгән. Әлбәттә, музей Миңлебайның үсеп килүче буыны белән дә тыгыз элемтәдә. Фондта 2000гә якын экспонат, шул исәптән Миңлебай авылы халкының көнкүреш әйберләре дә саклана. Бирегә шулай ук быелдан гамәлгә куелган Пушкин карталары ярдәмендә дә килергә була. Музей дүшәмбедән шимбәгә кадәр көндезге 10-нан 3-кә кадәр эшли. Пандемия шартларын исәпкә алып, шикләүләр бар. Бирегә бер юлы 5 кешене генә кабул итәләр. Алдан язылу сорала. Рәдифә Нугманова, Вадим Тарасов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Сүз уңайыннан Фатих Кәрими музейында булган вакытта хезмәттәшләребез кызыклы бер экспонатка юлыккан. Ул да булса узган гасырның 30 елларына караган үзара салым түләүе кәгазе. Баксаң, үзара салым процессы барлыкка килүнең тарихи ал шартлары, уртак мәсьәләләрне хәл итү өчен кешеләрне берләштерү идеясы кешеләр җәмгыять булып оешкан чорга ук тоташа икән. Үзара салым 20 гасырның 20 елларында аеруча зур үсеш ала. Тарих битләрендә бу хакта халык тормышының мөһим таләпләре нигезендә үзара салымга мөрәҗәгать итәргә мәҗбүр була диелгән. Үзара салым турындагы карар шушы авыл советына керүче бер яки берничә торак пунктның яшәүчеләренең гомуми җыелышында кабул ителгән. Җыелыш акчаларны максатчан файдалану да шушында билгеләнә. Акчаларны максатчан файдалану да шушында билгеләнә. Ул юллар төзү һәм ремонтлау, күперләр кую яки җәмәгать мунчалары салу һәм төзекләндерү була. Гражданнарның статусына карап, еллык взносларның күләме генә төрлечә була. Хәер, 2014 елдан башлап Татарстан үзара салым программасы буенча сынау проекты төбәкләре арасына кергәч тә, бездә дә физик мөмкинлекләре чикле яки олы кешеләрдән азрак, эшли торган гражданнардан күбрәк итеп җыйган авылларда булды. Үзара салым акчасының торак пунктларының яшәү шартларын яхшыртуга юнәлдерелүе дә тарихи программасы белән тәңгәл килә. Беренче елларны инде, конечно, bütün kişiге дә аңлатып бетереп булмады, авыррак булды. Халык аны уйлады, бәтәш нинди хәлсәң бу дополнительный налог булды менә инде бу тагы дип. Аннан соң инде эшләрне эшләп күрсәткәч, халык аңладаны, бүгенге көндә бик хуплап аны якты йөз белән каршы ала. Потому что эшләгән эшләребез күренеп тора. Миңлебайлыларның күп тапкырлар Әлмәт районы буенча иң төзек торак пункт исеме алуы да очраклылык түгел. Биредә күмә һәм төгәл халык яши. Авыл җирлеге башлыгы Илдар Рәхимов сүзләренчә, үзара салым акчасын җыярга дип сөрән салуга ук 3 көндә күпчелек халык аны тапшырады. Нәтиҗәдә төзек юллы да, балалар мәйданчыклы да булып куялар. Инде планнар алдагы 4-5 елга эшләребез планлаштырып куйган. Менә киләсе елга тоже урамнарга асфальт салабыз. Урамнар безнең очередька салынган. Кеше уже өмет итеп киләсе елга безнең урамда да тәртип була, асфальт була дип өмет итеп торалар. Халык бу эшне бик яхшы яктан гына күрә.
Авыл җирлегендә пропискада булган кешедән 18 яшьтән өлкәнрәк булган кеше. Менә быел 2022 елга 6,5 сумнан дип планлаштырып торабыз. Миңлебай авылы җирлегенә шулай Миңлебай станциясе дә карый. Биредә 2 авылга 3,5 кеше теркәлгән. Торак йортларның гомуми саны 600-дән артык. Радифа Нугманова, Вадим Тарасов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Гадәттәгечә, айның 2-нче шәмбесендә 9 ноябрьдә Әлмәт туган якны өйрәнү музеенда музыка музейда проекты кысаларында чара узды. Бу юлы барысы да әби бабайларыбыз арасында да популяр булган яшьләр утырышларына аулак өйгә чакырылган иде. Тулырак алдагы материалда. Аулак үй башкорт, татар һәм удмурт яшьләренең уртак эш һәм күңел ачу өчен традицион йоласы. Бәйрәм өйдә әти-әниләр булмаган чакта көзге-кышкы чорда гадәттә өлкән яшьтәге хатын-кыз күзәтүе астында үткәрелә торган булган. Яшьләр утырмаларга күчтәнечләр алып килгәннәр, кызлар алып килгән азык-төлектән коймак, ботка, пироглар пешергән. Башта йолада 14-18 яшьлек кызлар катнашкан. Алар кул эшләре белән шөгыльләнгән келәм, тукыма суккан, чигеш чиккән, кием теккән, бәйләгән. Соңрак аулак өйгә егетләрне дә чакыра башлыйлар. Егетләр һәм кызлар бер-берсе белән якыннан танышырга мөмкинлек бирә торган төрле уеннар уйныйлар. Әлмәт музее аулак өйнең гасырлык гореф-гадәтләрен бозмый. Чара кысаларында Фәнис Яруллин исемендәге Әлмәт музыка көллияте студентлары уеннар, биюләр, җырлар һәм борынгы яшьләр утырмасының үзенчәлекләре белән таныштырдылар. Бу спектакльнең режиссеры 3-нче курс студенты Элина Садыкова. Речь идет о том, что девочки остаются одни дома. Сүз кызларның өйдә генә калуы турында бара, чөнки аларның әти-әниләре дә, әбиләре дә, бабайлары да кала алмый. Алар уйныйлар, җырлыйлар, күңел ачалар, аннары алар янына егетләр килә. Барысы бергә уйныйлар һәм бийләр. Шулай итеп, алар туган тамырлары һәм гореф-гадәтләре турында күбрәк беләләр. И традициями. Элина Садыковага музыка көллиятенең башка студентлары да булыша. Алар гореф-гадәтләрне сакларга һәм ата-бабаларның гадәтләрен онытмаска кирәк дип раслый. Мы показали вечерние мероприятия. Без яшьләрнең кичке чарасының элеккеге вакытта ничек узганын күрсәттек. Барысы да әйбәт булды. Без режиссерны шундый кызыклы эше белән котлыйбыз. Бездә барлык репетицияләр дә бик җиңел узды. Барысы да шәп булды. Легко, и все было мощно. Катнашучылар мәҗлеснең гореф-гадәтләре аша татарлар тарихына мәхәббәт хисләр уятуын, әдәплелеккә, бер-береңә карата игътибарлы булырга, олларны хөрмәт итәргә өйрәтүен билгеләп үтте. Һәм шундый кичәләрнең күбрәк үткәрелүләрен теләп калдылар. Әлмәт авыр атлетчысы Рашат Гасимов Чечня Республикасының башкаласы Грозный шәһәрендә узган авыр атлетика буенча Россия беренчелегендә 2нче урынны алды. Безнең спортчы 61 килограммга кадәр категорияда чыгыш ясады. Ыргылып күтәрү 114 килограмм, этеп күтәрү 135 килограмм. Нәтиҗәдә суммада 249 килограмм. Рашат Әлмәт шәһәренең футбол буенча спорт мәктәбенең авыр атлетика бүлегендә шөгыльләнә. 4-7 ноябрьдә Казанда 2009-2010 елга кызлар арасында волейбол буенча Татарстан Республикасы беренчелеге кысаларында ярышлар узды. Республикада иң көчлеләр исеме өчен 11 команда көч сынашты. Нәтиҗәдә беренче урында Әлмәт, икенче урында Казан, Кукмара 3-нче. Әлмәт җыелма командасы грек-рим көрәше буенча ир-атлар арасында Татарстан Республикасы ачык кубогында 2нче урынны алды. Ярышлар 5-7 ноябрьдә Казанда узды. Безнең егетләр кискен көрәштә Санкт-Петербург командасына оттырды, әмма Яршаллы һәм Казан спортчыларын узып киттеләр. 2021 елның 6 ноябрендә Казан шәһәрендә йөзү буенча Made Wave Challenge 2021 бөтен Россия ярышлары тамамланды. Бу стартта Россиянең 26 төбәгеннән 11-14 яшьлек егетләр һәм кызлар, шулай ук Белоруссия һәм Молдова спортчылары катнашты. Әлмәтне Олимпия резервы спорт мәктәбенең яшь спортчысы Анастасия Кузьмина тәкъдим итте. Ул 100 метр һәм 200 метр баттерфляй дистанцияләрендә 2 бронза медаль иясе була. Һәм 2021 ел сезонында ярышның гомуми зачетында бронза медаль яулый алды. Шулай ук Анастасия 11 яшьлекләр төркемендә 200 метрга баттерфляй белән йөзүдә яңа рекорд куя. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Олия Бәйрәмалова сезнең белән сау булашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр.